Alhamdulillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bir vaqtda bir majlisda o'tirganda bir abzey bilan сөйләшә башлагач, ул физика фәнен алып барадыр ya. Һәм сөйләшкәндә ул әйтә, юк, мин ди Аллаһка ышанмыйм ди. Аллаһ юк ди ул. Физика ягыннан аңлата башлагач, шул күренде bu кешенең мәчеткә карата, исламга карата bir үпкәләү бар. Соңрак сорагач, нәрсә булды дигәч, бу кеше әйтә, мин бер вакытны мәчеткә килгән идем ди. Мәчеткә килеп бераз акча бар инде, күп түгел иде. Акчасын бирдем ди. Абзый, бераз дуа кыл инде дигәч, теге әйтә, карады да акчага. Төш, мин сиңа бу акчага нәрсә укыйм дигәч. Мин сиңа бу акчага нәрсә укыйм диде теге. Шуннан бирле бу үпкәләп китте мәчеттән. Әлбәттә, кешенең гамәле менә шул фииле. Ул дөрес түгел. Ләкин ни кызык, менә бу кеше үпкәләп китте бит. Ләкин монда сорау туа. Карагыз, мәсәлән, Мухаммад абый. Без Мухаммад абыйда эшлибез. Мисал китерәм. Мухаммад абый безгә үй бирде, фатир бирде яшәргә. Акчасын түли, мәсәлән, аена 150 мең булсын ди. Һәм бердән бер көнне мин Мухаммад абыйдан акча урлыйм. Ул моны белеп ала да, мине куа, мине белән әрләшә, ызгыша һәм куып чыгара мине. Монда сорау туа. Мин аның белән араны бозганнан соң, бозгач, сез аны бозырсыз микән аның белән? Мин аның белән ара бозгач, шуңа карап, сез Мухаммад абый белән араны бозырсыз микән? Әлбәттә юк. Ул гына түгел. Сез әле минем янына килеп әйтерсез, ят түгелме? Мухаммад абый сиңа моны бирде, син шулай урлап алдың. Әле миңа сүз әйтерсез, аңа түгел. Монда без бу дөньяга карасак, кардәшләрем, күп очакларда бер кеше гөнаһ кыла икән, хәтта намаз укучы булсын ул. Кеше моңа карап, Аллаһыдан читләшә башлый. Бу бит дөрес түгел. Монда бит 150 мең зарплата турында бармый. Аяклар, куллар, бөтен ниъмәт, суларга мөмкинчелек, ашарга мөмкинчелек, бөтенсен Аллаһ Тәала безгә бирде. Бик күп ниъмәтләр, санап бетереп тә булмый. Шуңа күрә бездә моның хакыбыз юк. Теге гөнаһ кыла дип безгә гөнаһ кылу, ул акылсызлык була, кардәшләр. Бер яктан, һәм икенче яктан бу үзебезгә карата зыян була. Чөнки бу дөньядан китерсен барыбер. Барыбер бу дөньядан китәсен, Аллаһ Тәала алдына килеп басасың. Син бит Аллаһ сиңа сорау биргәч, син ни өчен намаз укымадың? Әнә теге бит Ибраһим намаз укымады бит, мин дә укымадым дип җавап бирә алмыйсың син. Ул сиңа дәлил булып тормый бит. Син ни өчен син әниятеңне хөрмәтләмәдең? Аларның хакын алып бирмәдең. Бит шулай теге әниятен сүгәдер, мин дә шулай ирәнеп сүктем әниятемне дип җавап бирә алмыйсың. Бу бит җинаят, һәм Аллаһ Тәала синнән сорау алачак. Шуңа күрә, кардәшләр, бу дөньяда яшәгәндә күпме кеше гөнаһ кылмасын башкалар. Әлбәттә, без монарга тыныч карамыйбыз анарга, әлбәттә. Ләкин аларның гамәлләре, кешенең гөнаһлары безне гөнаһка этәргә тиеш түгел. Киресенчә, Аллаһка шөкер, мин ул гөнаһ кылмыйм дигән шөкер барлыкка килергә тиеш. Һәм Аллаһ Тәала Куръан Кәримдә әйтә: "Ва ауфу бил ахди, иннал ахда кана мас'ула." Төзегән килешүне ди, тотыгыз, аны бозмагыз ди. Чөнки ул аның турында Аллаһ Тәала сездән нәрсә алыр? Сорау алыр. Бу Исра сүрәсе 34-нче аят. Ягъни, син әйттеңме мин мусульман дип? Син ла илаха илляллаһ Мухаммад расулуллаһ әйттеңме? Син Аллаһ белән килешү төзедең. Син бу сүзләрне әйттең, я Раббым, мин син әйткәнне үтәрмен, ләкин син миңа киләчәктә җәннәт бирерсең. Ул на түгел, ул нәрсә бу дөньяда да безгә игелек булып кайта. Чөнки ни дәрәҗәдә син Аллаһка итаат итәсең, шул дәрәҗәдә син тормышны җиңеләйтәсең, һәм шул дәрәҗәдә син бәхетле була аласың иншаллаһ. Нәрсәгә бу? Аллаһ Тәала әйтә, Гафир сүрәсендә 14-нче аятында: "Аль-яума туджза куллу нафсин бима касабат." Бүген ди, һәрбер нәфес кылынган гамәлләр өчен җәза алачак. Менә ни өчен? Итаатлы булдың, әҗр савап алырсың. Итаатлы булмадың Аллаһка, гынаһ җыеп җәһәннәмгә керәсең. Син монда куркырга да мөмкин, куркмаска да мөмкин. Бу хакыйкать, бу объектив барлык. Киләчәктә бер яктан я җәннәт була, я җәһәннәм була, үзең сайлыйсың.
Agar da җирсән, күп кеше бит гайбәт сата, мин дә гайбәт сатам. Күп кеше бит ана шишенгән, мин дә шишенәм, хатын-кызлар әйтсәләр. Күп кеше бит намаз укымый, мин дә намаз укымыйм дисәң, син күпләр барган җиргә шунда ук барасың. Бит Кур'ан-ы Кәримдә бер генә аят түгел, күп аятлар кайда Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә аңлата. Шөкр итүчеләр ди, гыйбадәт кылучылар ди, алар әз ди, әз. Бер вакытта Умар ибн Хаттаб бер кеше янына узганда, карый теге дуа кыла. Я Раббым ди, мине әз булган кешеләрдән кыл. Шул әз булган кешеләрдән булырга насип ит миңа дигәч, әйтә Умар, син нинди дуа кыласың ди? Шул вакытта шул кеше аят китерә. Шул аятта нәрсә әйтелгән? Әз кеше Аллаһка шөкр кыла. Әз кеше Аллаһка гыйбадәт кыла. Шул әзләрдән булырга кирәк, кешеләргә карамаска. Шуңа күрә кыямәт көнне һәрбер кеше кылган амал өчен Аллаһ Тәгалә җәзасын бирәчәк. Карагыз, дәвам итә бу аят. Ла зулмал яум. Бүгенге көндә ди, кыямәт көндә ди, бер нинди адилсезлек булмый ди. Адиллек була. 100% адиллек була. Тузан бер тиңа кадәр хәтлек. Инна Аллаһа сариул хисаб. Аллаһ субханаһу ва тааля хисап кылучы, тиз хисап кылучы, тиз хисабын кылыр. Хәтта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям бу хадис кирә Муслимда Абу Хурайрадан кирә. Ул нәрсә әйтте? Кызына, Фатимага. Кызым ди, менә малдан нәрсә телисең, шуны сора миннән ди. Ләкин мин сиңа кыямәт көнне ди, Аллаһның газабына каршы бер нәрсә белән ярдәм итә алмыйм ди. Бу нинди сүзләр? Ягъни, кызым Фатима, син гамәлләр кыл. Әгәр дә син гамәл кылмасаң, әгәр дә Аллаһка итаатлы булмасаң, әгәр дә гынаһ кылып җирсәң, мин сиңа бер нәрсә белән ярдәм итә алмыйм ди кыямәт көнне. Шуңа күрә изгелек кыл, тырыш, алга бар, Аллаһка якын булырга тырыш. Аллаһ субханаһу Кур'ан Кәримдә әйтә, әгәр дә без Аллаһка итаатлы булсак, әгәр дә без башка кешеләргә карап, мәсәлән, киресенчә, ул кеше гынаһ кыла икән, без тырышсак гынаһтан ерак булырга. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә мине бу гынаһка кертмәде дип шөкер кылсак. Яисә вакытыбыз булса, бу кеше килеп бер вагаз сөйләсәк, аңласак, кардәшем, энем, апам, абый, давайте бу гынаһны кылма, бу бит гынаһ. Аллаһ Тәгаләгә килеп басачаксың, җавап бирергә туры киләчәк дигән сүзләр әйтсәк, үзебезгә дә сау була. Чөнки, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә әгәр дә бер кешегә имтихан җибәрә икән, ул имтихан бу кеше өчен түгел. Ул янында булган бөтен кешеләр өчен имтихан. Нәрсә эшләрләр микән? Бу кеше авыр хәлгә эләкте, мәсәлән. Анарга имтихан түгел. Якында булган кешеләр нәрсә эшләрләр микән? Ярдәм итәрләр микән, яисә ярдәм итмәсләр микән? Яисә бурылырлар икән, белмәгән шикелле йөрерләр микән? Монда да шулай, кардәшләрем. Имтихан ул бу кеше өчен түгел. Янында бөтен булган кешеләр өчен имтихан ул. Нәрсә эшләрләр микән? Бу хәлдә файдаланып изгелек эшләрләр микән? Яисә башларын, битләрен бурып, изгелектән ерак булырлар микән? Һәм Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә, Ниса сүрәсендә: "Ма яф'алуллаһу би'азабикум ин шакартум ва амантум." Аллаһ Тәгалә сезнең газап белән нәрсә эшләр микән? Әгәр дә сез шөкер кылучылардан булсагыз, һәм иман китергән бәндәләрдән булсагыз, нәрсә эшләр Аллаһ Тәгалә? Ягъни Аллаһ Тәгалә сезгә газап китермәс. Кешеләргә карамыйк. Асыл безнең вазифа бу дөньяда, ул аятны сез беләсез, "Ва ма халактул джинна вал инса ли'абудун." Адам баласы һәм җиннәр бер нәрсә өчен яратылмаган бу дөньяда, иллә мәгәр бер максат белән: Аллаһка гыйбадәт кылу. Һәрбер гамәл, һәрбер сүзне гыйбадәткә әйләндерә аласың, әгәр дә ниятең дөрес булса, Аллаһ ризалыгы өчен, һәм юлы дөрес булса, Аллаһ рөхсәт иткән юл булса. Шуңа асыл максат безнең гыйбадәт кылу, димәк, үзебез өстендә эшләү. Гыйбадәт кемнән башлана соң ул? Үзебездән башлана башлан. Әгәр дә яратасың кирәк икән башкаларны, шулай беренче үзеңне син дөрес ярат, аннары башкаларга мәхәббәтеңне бирерсең. Үзеңне бу дөнья өчен һәм ахират өчен ярат, ва аннары башкаларга шул мәхәббәтне белдерерсең. Үзеңне Алла яратмагач, ничек син башкаларга аны аңлата аласың? Ничек син башкаларга аны күрсәтә аласың? Әгәр дә үзеңне син дөрес итеп яратмасаң. Шуңа күрә, кардәшем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә изге җаннардан булып китергә бу дөньядан Раббыз һәрберебезгә насыйп итсә иде. Һәм шул рәвештә әгәр дә булса, кардәшләрем, без бөтен кешегә, җәмгыятьтә дә без мисал булып торырбыз. Бу бит бүгенге көндә бик кирәк. Теге Арнольд Шварценеггер, Рэмболар, алар бит мисал булырга тиеш түгелләр. Чөнки бер кулларына сигарет, икенче якта бутылка, нәрсә генә эшләмәсеннәр. Хакыйкый мисал ул мусульманнар булырга тиеш. Бу мусульман икән, димәк, бу кеше гадел, яхшы булып, яхшы кеше дигән фикер, уй, әсәр булырга тиеш һәрбер кешегә йөрәктә.
Киресенчә булырга тиеш түгел. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.